Рауля өттіп үш құралыған шиғыр болған шоғырдан шоғырға бүтен түрлі сұрау беріп табуы дейін сіздің үшін шиғыр нәрсе ол? Шиғыр, ғыман кеңер айткенде әдебият, ол менің yazmışımdır енді. Бәлки күпмедір сәләт болғандыр Құдай тарафынан берілген. Ләкин кімге бүтін кішіге берген сәләт? Нендір сәләтлер. Ең мұхимы нендір мен еш бик бәләкей шақты оқ, нендір шушы ел біле кетем деп өзіме мақсат етіп қойдым. 3-ші класста оқығанда мен қолязма кітап шығардым өзіме үшін. Kitaplarını көп оқидырым, біләдірім енді, зор кіші деп сағидырым kitaplarını. Çünkü біздің түп дүнияны танып білуде түп нәрсе китап еді. Һәм шунда кішілерден көріп, китапның қолязма китап енді, башына мен өзімнің автобиографияны яздым, мен оны еш, бір бет ярым алды, шулай тиіштер деп ойлаймын енді китаптың шулай башына. Ол уақытта 3-ші класты бітірәдірім. Кеттім анлары тізіп шиғырлар енді өзімше. Алар бек әлбәтте зәғи шиғырлар. Шында yazып қойғанмын енді. Мен 1-ші классына келіп бешегіне бітірдім. 2-ші классына келіп бешегіне бітірдім. Мақтауграм салдым. 5-ші класста бір дөртем шықты. Мен аны түзеттерге тиіш. 4-ші класста менде атиштік бешегіне бітірге тиіш деп мақсат қойды. Һәм шында қойғанмын. Мен Қазан университетіне оқырға керешекмін. Мен шағир боларға қиялланам. Мана шушы 10 яшта мақсат қойылған. Қысқасы, менің үшін әдебиет язмыш болып шықты. Аннары университетке оқырға кіргештін, мен татар әдебиеті һәм тіл бөлігіне оқырға кірдім. Ауылдан келген бетінде стипендияға жетмей, тұрмыс алып бара керек. Мен шушы, мына біз отыра тұрған матбуат yok бұттыге, мұндағы матбуат ертіна ішке кірдім. Ішке алдылар мені. Бір не yok. Ол ішінінде Ешінші деген газет шыға башлады. Шында курьерлік түгіл, выпускающий деп аталады. Яғни редакция біле типография арасында мен арадашшы. Типографияда басалар, ялғышларын қағазын алып менен редакцияға тегінде түзетелер, тағын алып шап түзетеміз шушындай. Мен шында сиқта, ол уақытта сағат 10 рахатлы ішлерге туры келедір сиқтай. Анда қорғаш есі, анда қатын қызлар, апалар менің ішіне. Ішлілер, шолай өмірлерге қатлы шақты ауыр, анда құл біле жиялар. Мен шында аңладым, ялғанларға керек мей. Шушы кішілерге сенің язғаныңны, шушынды кішілер ауыр қызметте шығаралар. Yok, фальш керек мей язғаныңдай. Ол вақыттары шиғырлар жазылға шыттыралы дәрі, мәзірек газет үшін, гонорар үшін вақтек хабарлар, тегісіміз язадыр. Мәне шында мен аңладым өзім үшін. Әдебиетті алдашыра керек мей. Бәлки сен әлден зорлар ашылар да ясы алмаға алуыңда шеклі боларға мүмкін. Ләкин бұлған қадардысында сен иқлас һәм кішілер үшін ішерге тиіш деген нәрсе аңладым. Мен қазір шақты еллар әдебиетті әшлеп, шулай деп ойлайым. Шиғыр, анда әр сөз өлшенген, әр сөз ойланылған. Сөз максимал көтере ала тұрған өзінің yüklемесін деп әйтеймін. Шушы сөздің сарылған жігеріні мүмкін қадар ашырға тырышыра керек. Ол әлбәтті ашып тұрып болмаяны. Шында мен ойладым, шиғыр ол өсиет кібік. Мына өсиетті артық сөз ете алмайсың бет. Түп түгел сөздер керек. Сенің мына дүниялықта қалдыра тұрған келесі буынларға, туғандарың аша, шындай артық сөз оларға тиіш түгіл, бұш сөз оларға тиіш түгіл, мәғінәсіз сөз оларға тиіш түгіл. Есе екінші мисал, әйтейік сен еш жігет, өсмер, бірінші мендір мұхафәтің деп әйтеймі көз шерген, жыл қызбай шырашасың, анда нендей сөзлер әйттерге тиішсің. Ең ойлап, ең қадірлі, ең өлшенген, аның жүрегіне өтерге тырышыр сөздеріні әйттерге ойлайсың бетінде. Мен шиғырда шыларға тиішті ойлаймын. Неше ойлайсыз, кіші шиғыр оқи ма қазір? Кіші шиғыр оқи, ләкин аз оқи. Біз өскенде әйтек 60 жылларда
Çünkü бүтән аның информация чыганак бүтән бик булмады да бит инде, радио, телевизорлар юк. Әле телефон да уларда, әллә кая барасы, бер генә телефон. Ул вакытта кешеләр китапка ябырылганнар иде, төп чыганак иде, дөньяны танып белү һәм аңлашу дип әйтим инде, рухи аңлашу. Хәзер азайды, һәм табигый. Çünkü объектив сәбәпләр үзегез беләсез. Ләкин мин шигырьнең мәңгелек икәненә ышанып яшим. Шуңа күрә ул бик күпме, ул бәлки бөтен гавам шигырь укырга мөмкин түгел, алай була да алмый. Буларга тиеш тә түгелдер. Ул теге заманнарда шулай булган, хәзер дә шулай. Минем бер 2-4 еллык бер шигырем бар хәзер. Нидә язган ул? Теге шигырьне укымыйлар дип әйтә әләбәтрәк. Бездә әдәбият әнкәсе гомердән шигърият. Әнкәләрне санламаучы сантилар да җитәрлек. Аңлаганга бездә шигырь башың сибер китәрлек. Шуңа күрә мин уйлыйм, тагы бер ни искә төште сезнең сораудан соң. 64 елда мен беренче китабымны чыгардым. Шунда үзешчән композитор бар, Әхмәт абый Хәйретдинов, аның кызы Луиза Хәйретдинова. Шараштык бу тирәсендә, мин беренче китап чыкты, куанып җөрим, бөтен дөнья мине белә шикелле, бөтен дөньяга даным таралган шикелле китап чыкты бит инде. Шунда бу миңа бик минем өчен ул вакытта авыр сүз әйтте. Равил ди, кем укыр инде синең шигырьң ди хәзер. Мәктәпләр битеп баратта, китаплар фән укыш азайды битте. Ана бүгенге көнгә дә утырыклар күпмедер. Мен туттым да әйттем, Әхмәт абый, бер чынмы әйтәм, үзем укырмын еңелек. Аннан соң хатыныма укытырмын, балаларым укыр ди. Ул 64 ел. Шуннан инде байтак гомер узды, ярты гасырдан артык. Ләкин әле шигърият үләргә җыенмый. Аз булсын, ләкин аның укучысы бергәйле булсын. Чөнки әгәр дә бөтен мәгънә кешеләрдә түгел, халыкны гаепләргә кирәкми. Башта син үзе кеше күңеленә үтәрлек иттереп язарга кирәк. Яз! Аннары сөйләшербез. Менә сез әйттегез, башың сибер китәрлек дип, башың сибер китәрлек шигырьләр, язучылар бармы хәзер? Бар. Бик шактый кыю фикерле кешеләр бар. Бар. Чөнки мәсәлән без башлаган 50 елларда мин үсмер чакта, мәктәптә укыган чакта шигырь бик ничек дип әйтим инде. Ул вакытта хәзер күзлектән караганда шигырь юк дәрәҗәсендә. Чөнки ул вакытта Тукай бар бер яктан, анда азрак Такташ. Аннан соң инде бик күп буш шигърият килде. Мана соңгы хәзерге чорда әйтергә мөмкинлегебез бар. Әгәр дә синең бар икән күңелеңдә, тиючи юк. Шөкер, мин билим, әдәбиятта әле менә мин 25 ел Казан авторларында эшләдем. Бер кешенең дә әле нишләп шушы әйберне цензура шикелле әйберне миңа теге гаепләп, нишләп үткәрдеммен дип әйтүче булмады. Булгалады кайбер теләкләр фәләннәр, ләкин теге 30 елларда кебек, менә шушыны өчен. Ләкин әлбәттә аны шамасы булырга тиештер инде. Кыюлыктын да теге. Сезнең сорауга җавап бирә алганмындырмы, юкмы? Һәр хәлдә гамле, уйлаучы кешеләр җитәрлек әле. Мин шунда кызык иде, менә хәзер бит инде сез әйттегез, тыю юк дидегез. Менә шул ук вакытны мәсәлән яшьләр белән сөйләшкәндә, яшь иҗатчылар белән сөйләшкәндә, алар үзләре дә таныйлар, тема тарлыгы бар дип әйтәләр. Мәсәлән, кызлар анда башлыча яза мәхәббәт турында, егетләр анда шулай ук мәхәббәт һәм күпмедер дәрәҗәдә ватан турында язарга мөмкиннәр. Сез ничек уйлыйсыз, менә ниндидер тема тарлыгы хәзерге заманда күзәтелмиме? Әллә ул һәр вакытта да бар идеме, менә билгеле бер? Һәр вакыттагы өчен җавап бирә алмыйм, ләкин әгәр дә кеше шәхес икән, әгәр дә аның максаты бар икән, әгәр дә аның гаме бар икән, әгәр дә ул үзен ил улы дип яисә ил кызы дип саный икән, ул максат белән эшләргә тиеш. Минем бер 4 еллыгым бар шикелле, басам. Инешләрнең башы чишмә булыр.
яхшылыкның башы тугрылык. Яшәү бәхет. Илең синең өчен, син ил өчен булсаң горурлык. Ил өчен горурлык һәм шундый уртаклык. Менә мин кайбер бүгенге заман яшьләренең иҗатын күзәтеп барырга тырышам, бәлки бөтенсен белеп тә бетми торгандыр. Ләкин шундый бер нәрсә сизелә менә инде ул бераз микро дөнья дип әйтим икән аны инде бер. Һәм шул вакытта алар заманча булырга да тырышалар. Аларның заманча булырга тырышулары бераз минем өчен бераз ятырак. Чөнки бүгенге дөньяда бар шактый модный дип әйтимме, популяр кешеләр дип әйтимме, бар Европа, бар Шәрык, бар Гарип дигән кебек. Анда шундый дөньяга чыккан бар кешеләр. Менә шушындый модернист дип әйтим икән инде. Кем дип әйтергә, авангардист дип әйтергәме, аның. Менә шушындый безнең кайбер яшьләр шулай буласы килә менә. Тегеләр кебек буласы килә. Заманда мәсәлән Светаева белән Магуллар булды, Светаева фәлән. Менә шуның кебек курыклар фәләннәр. Шушындый ул китапларны алар күрәсең, аларның иҗатларын өйрәнәләр яхшы иттереп, алар өчен кумир булып китә бу китаплар, аларның авторлары. Һәм шуларга аннар китә теләпме, теләмичәме, аларга ошаган әйберләр, аларга иҗатына ошашлы әйберләр туа бездә. Ләкин ул нәрсә хисабына? Кешенең, адәм баласының вакыты бөтенебезнеке бер төсле, тәүлегә 24 сәгать. Күпме шушы аларның энергиясе шушы тирәдә әйләнә шикелле. Кайберләрен, бигрәк тә хатын-кыз шагыйрәләрне күз алдында тотам бу чакта яшьләрне. Ә бит икенче бер зур җирлек бар, ул халык иҗаты, әдәбият тарихы. Моңа хәтле булган илгәргеләрнең иҗаты. Әнә аларны белү җитенкерәмәгә калса. Күбесе аның менә үзебезнең бездән алда киткән безнең замандашларны дип әйтимме, аларны иҗатын җүнләп белмәделәр. Өйрәнергә кирәк бит. Әгәр дә үз иҗатыңны белеп шушы үз җирлегендә үскән гөл булсын, үз җиреңдә үскән гөл бул, кешеләргә күрсәтерлек. Бер аның ул гөлнең яисә агачның җимеше бүтәннәргә кызык булырга мөмкин. Ул бүтәннәр үстергән җимешкә кызыгудан әллә ни, мәсәлән, мин күпме генә сендә банан белән мин туеп бетә алмыйм. Нәрсәдә бер төрле, ул минем өчен әзрәк экзотик әйбер, ләкин ул миңа туклыклыгы шамалы шикелле, минем өчен әйе. Миңа үзебездә үскәнрәк әйберләр миңа күбрәк сыраша. Шуның кебек инде. Теге безнең халык аңлап бетерми дип саныйсызмы буларны? Безнең халык исеменнән сөйләмәдем. Мин үз исемнән сөйлим берчә. Һәм кайбер ниләрнең язучылар турында фикерне әйттем. Халык бик зур ул. Юк, теге безнең халык өчен күпмедер дәрәҗәдә ят дип әйтерлек аңларга кирәкме моны менә ничек? Мин кайбер иҗатчылар турында, кайбер яшь иҗатчылар турында гына әйттем. Ул менә сез ничек уйлыйсыз? Менә шул иҗатчылар турында әйтсәк, менә хәзер бит шундый шигырьләр күрергә туры килә. Менә кемнеңдер шигырен укыйсың һәм ул теге 2-гә 2-не тапкырлагач 4 дигән кебек ачык. Кемнекендер укыгачтан ул теге нәрсә әйтергә теләде икән дип уйлыйсыз. Кызык. Сез ничек уйлыйсыз? Мин болай уйлыйм. Шагыйрь ул бик үк теге гадәти кеше түгелдер инде, чөнки ул шулай булырга тиештер дә, чөнки аның күз күрүе бүтәнчәрәк, аңлауы бүтәнчәрәк һәм аны әлбәттә иҗаты да инде теләсә кем уйлаганча булырга тиеш түгелдер. Юкса кызыксыз да булар иде ул. Ул сер булырга тиеш. Сер. Күпмедер. Әгәр дә менә күз алдына китерегез, менә бер кыз бала дип әйтим инде, хатын-кыз шибәре. Әгәр дә ул бөтенләй ялангач калса, ул башта кызык булырга мөмкин күпмедер дәрәҗәдә. Ләкин ул бик кызыгы аның инде бераздан сүрләшәге. Әгәр дә ул ниндидер бер яшер бераз сер калса, ачасың, ниндидер бер төрле сер булырга тиеш. Аннан соң тагы мин нәрсә турында бераз бүтәнчәрәк уйлыйм. Безнең мираста, 1000 еллык дип сөйләшәбез, 1000 еллык мираста әллә нинди кызыклы, әллә нинди фикерләү рәвешләре бөтенләй булган
ғажайып бір түрлі талант иелері бар. Аларны өйрәнгәндә, бик күп нәрсә безнең үзебезгә дә җитми. Без кайчакта мактанабыз. Менә 1000 еллык әдәбият тарихы бар. Без аны белмибез. Аны белгәннәр бик сирәк. Без аның кайберләрен исемнәрен генә беләбез. Әгәр дә инде бераз кырыгарак китеп әйткәндә, безнең ул халыкның төп байлыгы, минемчә, ул аның әдәбияттыр әле. Без бүтән материал байлыкларга бүгенге көндә ия түгел. Алар без хуҗа түгел аларга. Безнең шушы рухи байлык ул әдәбиятта. Аның безнең бәхеттән шул зур мирас калган. Һәм дә ул кайбер халыкларда, күп халыкларда юк. Яшәү тирәдәге яшәүче халыкларда. Мәсәлән, рус әдәбияты алайык. Зур 19 йөздә инде бөтен дөньяга мәшһүр танылган алтын чырышыннан да рус бик зур әдәбият. Ләкин бик җирәккәрәк китсәң, әйтик 13-нче гасыр, 14-нче, 15-нче гасырларда, 16-нчы гасырда да әле. Анда конкрет автор булган әсәрне сез әйтә алмыйсыз. Юк алар. Алар бөтенесе күбесе халык иҗатыннан һәм дин белә дини төрле нәрсәләр, укмаштырлар әйберләр, соннан укмаштырлар әйберләр бик күп. Безнең шөкер Төрки дөньяда шул исәптән татар дөньясында да 13-нче гасыр. Кылгали дип әйтәбез. Кыйса Юсуф. Абыжа кадырак килеги. 13-нче, 15-нче, 16-нче гасырлар Мөхәммәд яр дип әйтәбез. Аны күп халыклар әйтә алмый. Сәйфи сарай урта гасырлар чорында тигәрәк чорай. Руста андый исемнәр әйтә алмыйсыз, чөнки аны ул башлара 18-нче гасырдан инде кайбырында. Третьяковский анда, Ломоносовлар фәләннәр ниләр икән. Бу якка келсәң, кандалыйлар китә, аннар безнең 19-нчы, 20-нче гасыр чорай фәләннәр. Мен әйтмәкче булам, шушы байлыкны безгә файдалану җитми. Иҗатчы булсын, язучы булсын, галим булсын, инде гади халыкта шуны аңласа, о, безнең баш бик югары бар иде. Чөнки ул Ходай безгә язмыш безнең бүләге. Менә шушыны белү җитми бездә наданлык бик зур. Нигә белмибез? Бар бит әдәбият. Өйрәтү җитмиме мәктәпләр? Монда күп нәрсәләр, өйрәнү җитми, аның мәсәлән куелышы да җитми торгандыр. Сәяси яктан да. Без 44-нче елдагы кайбер чыккан карарларын да беләбез бит әле. Тарихны ничек өйрәнергә кирәк, ничек өйрәнмәскә кирәк. Зур тарих. Шуны да ишетергә туры килә, мәсәлән, бездә бит инде күп язучылар бар йөзләгән һәм аларның ниндидер җәмгыятьчелек, җәмәгатьтә булган, сәясәттә булган ниндидер вакыйгаларга карашы сизелми дип гаепләүчеләр бар инде. Матбугатта, мәсәлән, ишетергә туры килә шушы әйберне. Сезнең белән килешәсезме, мәсәлән, ниндидер карарлар кабул иткәндә язучылар үз сүзләрен әсәрләрендә яки мәйданнарда әйтергә тиешме, әйтәләрме алар? Мин андый тәнкыйть сүзләре булырга табигый, ләкин мин бик килешеп бетмим. Чөнки әгәр дә менә 90-нчы елларда безнең халыкның бераз рухи күтәрелеш булды. Ул 90-нчы елларны төрлечә нитергә мөмкин, юрарга мөмкин. Мәсәлән, кайбер милләтләр өчен ул чыннан да какшау булды. Кайбер ниләр әйтик, безнең чагыштырмачы аз санлы халыклар өчен ул уяну булды. Әгәр дә мәсәлән шушы 90-нчы елларда мин аның шаһиты, анда әле 90-нчы елларда 12-нче чакырылыш депутат идем. Анда ул чорны бик яхшы хәтерлим, үзем турыдан-туры катнашкан. Без анда депутатлар гына 4-5 идек. Әле ул рәсми яктан без шушы вакыйгалар дип саныйм мин, ул 90-нчы елларда ул декларация кабул ителәр, һәм бүтән әйберләр кабул ителәр, ул референдум үткәрүләр фәләннәр. Шунда язучылар булмаса, шактый бул китек булыр иде, бик күп әйберләр. Мәйданнарда, чыгуларда анда безнең язучыларның роле бик зур булды. Шушындай. Мин һич тә пассив дип әйтә алмас идем язучыларны. Икенче нәрсә, әгәр дә кеше дөньяда үз сүзен әйтер икән, түмгәктән сөйләп була. Бар Эверестка менеп сөйләп була. Эверестка менсәң, сине бөтен күп кеше бөтен дөнья ишетергә мөмкин. Шул сүзләрне син менә авылыңда калкулыкта түмгәккә чыгып сөйләп карай. Анда белмим, шул сүзләр. Шуңа күрә
Аның бит әле шушында Эверестка менеп сөйләр өчен язучының үзенең рәсми статусы һәм дөньялыкта ныклап җирдә басып тору да кирәк. Бүгенге язучының матди ягы булсын, түләү юк. Юк дәрәҗәдә символ. Чөнки акча тәхеткә менгән вакытта, әлбәттә, минем бер сүзем бар иде. Акыл базарында шират юк. Бүтән җирдә шират булырга мөмкин. Акыл базарында шират юк. Шуңа күрә язучы үзенең актив катнашыр өчен аның бу җәмгыятьтә үзенең статуслы, абруйлы урында булырга тиеш. Ул 60 елларда, теге елларда бар иде. Язучы зур. Яңгырыйдыр ел. Һәм дөньясын алып баралар. Шуңа күрә бераз түңбәктә чыгышырга туры килә торганнар күбрәк безнең кайбер язучыларга. Эвересттан түгел. Моның сәбәпләре төрле. Мин бер сәбәбен әйттем. Шуңа да ишетелми тавышлары. Аны мин кистереп әйтә алмыйм сезгә. Чөнки Эверестка менәргә кирәк. Ишетсеннәр, түмәктә утырма. İstihad et. Менә икенче мәсьәлә. Аның өчен бездә шунысы бик аяныч. Менә шушы 50 ел, 50 елдан артык әдәбиятның үзәгендә кайнаган кеше, бик күп талантлы кешеләр үзләрен саклый алмадылар. Бик күп төрле сәбәпләргә иртә киттеләр дөньядан, әйтеп тора алмадылар. Монда инде объектив сәбәпләр белән бергә субъектив фактор да бар. Шәхес кешелеге бар тиеш. Безнең чөнки менә бик зур әсәрләр шактый экстремаль дип әйтимме, шактый нидә язылган әйтик, шул Җәлил иҗатын алсаң. Җырларым мин программа шигырь дип саныйм Җәлилне мәсәлән. Уларны белмим, шушы теге шартларда язган. Аллара да җиңел булмаган, җиңел түгел. Мен кылсында торганнар һәм башлары кискәннәр. Тукайга да җиңел булгандар дип уйламыйм. Һәм бүтән шактый классик әсәрләр торган кайбер кешеләргә дә. Шуңа күрә нәрсә әйтмәкче булам, гел кырга гына гаепләргә кирәкми. Җәмгыятьнең яисә шартлар фәлән дип кенә. Кешенең үзеннән дә бик күп нәрсә тора. Кешенең мөмкинлекләре, потенциал мөмкинлекләре, Ходай биргән рухи сәләте һәм хәтта физик мөмкинлекләре чиксез зур бит. Без анда файдаланмыйбыз. Файдаланып тора алмыйбыз дөрес. Эверестханнарлык шагыйрьләр бармы? Меңгерелек шартлар булганда хәзерге заманда. Эверест дип инде хәтле анда суык диләр. Мен алганым юк, смысле Эверест дип анда символик әйттем инде. Ләкин үз сүзенә ишетерлек урынга менәргә кирәк. Ләкин беренче чиратта иҗат белән. Бездә кайбер иптәшләр бар, теге пост фәлән, депутатлык фәләннәр, теге ниндер түбәктән ниндер бер төрле. Ләкин иҗат. Иң башта иҗат. Шул миссияны үзенең нинди миссиягә алынганын белеп эшләргә иҗат кирәк дип уйлыйм. Әгәр син инде бик вак максат куеп эшлисең икән, яисә үзеңне генә ниндер популярлык ул бигрәк тә бүгенге әйтик эстрада тирәсендә үзегез беләсез, шуны кебек теге. Үзең күрсәтергә кирәк. Максаты шул, үзең күрсәтергә кирәк. Бу кадәр аз бит. Бу кадәр аз бит. Син өеңдә күрсәт, гаиләңдә күрсәт үзеңне шәхси икәнлекне. Алынгансың икән инде җәмгыятьтә нинди бер җәмгыятьтәге трибуна дип әйтим инде әдәбиятта фәлән. Анда инде максат битен чагыла төште. Менә без хабар шуңа әйләнеп кайтабыз. Хәзер менә хәзерге заман сез әйттегез бит кайбер шагыйрьләрнең менә аларга нинди иярү бар дип. Сез алар арасында менә ничек уйлыйсыз? Алар җәмгыятькә шулай үз сүзләрен әйтеп ничектер тәэсир итә алалармы? Мондый шигърият. Алар минемчә беренче аларның зур мөмкинлекләр бар, чөнки яшьләр һәм максимализм була яшь вакытында. Табигый ансы, яны аңа әйтәм. Ләкин алар әле үзләренең иҗатлары турында уйладылар, кабат кайтып, чагыштырып, әйтик, бездә килгән мирасларны өйрәнеп, борынгы мирасларны, бүгенге ниләрне яхшы сыйфатларны өйрәнеп. Аларда мин өмет белән карыйм. Аларның әле ниндер тематик яктан һәм максаты яктан иҗатлары яхшыры дип. Нигә әле бүген иртәгә дә дөнья бар бит. Калар булат язлар алда әле. Мәсәлән, мондый иҗат белән бик канәгать түгел, әйеме? Кайсы иҗат? Ярып, мәсәлән, теге чит илдәге. Өйрәнергә кирәк, ләкин үзенекне әйтергә кирәк.
Кабаттара керекми? Bu күпмедер дәрәҗәдә кабатлау әйеме? Кабатлау, еру. Менә тик бик җырчы, бик җырчылар туада, в смысле, кайбер шуңа ере, шулай булырга тимәсәм, шуның еру инде ул. Лидер булырга кирәк. Үзеңне, әгәр дә шагыйрь кеше бу чиракта язган икән, бу шигырьне миннән дә бүтән булай яза алмый дигән фикер булырга тиеш кешенең үзендә. Ул үзенә ул дөрес булмаса да, шуны хис тойгы булырга тиеш. Менә мин генә яза алмый. Ул бирә, көч бирә. Ул матур хис. Сезнең күп шигырьләрегез кыска күләме ягыннан, кыска шигырьне язу авырракмы, әллә инде бу бик дөрес сорау түгелме, әллә инде ничектер күләмлерәкме? Кыска шигырьдә әйтеп бирү авырракмы әллә фикереңне? Кыска шигырьләр язу теләге әнә шул 50 елларда, 60 еллар тирәсендә, 60 елларда бик күп теге мин аларны исемләп тә әйтәләр идем. Uzun yazılar idi, uzun. O vaxtların məqdəsi də var, bəlkə qədər görə qalğanlardır, şədədə tügülü. Bit şair absolut haqiqətini aytışı tügül ol. Onun özünün, ol peyğəmbər tügül. Ol dünyanı özünçə görə тұрған bir adam balası. Şuna görə ol, benim bu qaraşı. Aytıq bana min, falan нәрсә турында мына шушарак уйлыйм. Falan vakıya turunda, falan hal turunda. Мен шушылара ойлайм. Сизнең бүтәнчә уйлавыгыз мөмкин бит әле. Һәм табигый. Минем кыска шигырьләр язуның не? Беренчедән теге узун язганнарга һәм буш диләргә протест йөзеннән иде. Алай кирәк менә. Нәрсәгә шул хәтле зуп язасыз? Аннар кеше дигән адам баласына вакыт дигән әйбер бар. Вакыт бик кадерле әйбер. Нишләп мин узун мәгънәсез узун су буе әйберләр язып әйтик, кешенең вакытын алырга тиеш әле. Мен әйтәм, Рамис, менә мин бу әйтүмдә шушылай уйлыйм. Сез ничек уйлыйсыз? Мин шигырьләрдә үзем белән сөйләшергә чакырам, әңгәмәгә чакырам. Әйдә икәүләшеп, әзрәк шушы әйбер турында объектив бер фикергә килик, әйсә, дөрес фикергә. Менә мин шушылай уйлыйм. Мин укучыны соавтор дип уйлыйм. Соавтор булырга тиеш тә ул. Шуңа күрә алар тик баштагы сүзләр бик күп була алмый бит. Кызык, эш санда да түгел. Сен 10 кеше укыймы, 100 кеше укыймы, 5 кеше укыймы? Шәп. Демәк, сен жандаш таптың. Жандаш табу бик шәп нәрсә ул. Яшәргә була, жандашлар булгандай. Алар бар. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу шигырь ул кешегә бит инде көчлерәк тәэсир итә, гадәти сүзләргә караганда. Шигырь менә бу милләтне, телне саклауда нинди дә булса роль уйныймы хәзерге заманда яки уйный аламы? Нишләп уйнамасын? Чөнки туган тел белән тикмә генә кайбер ниләрне, тамашаларны туган телне җырлап бетерәбез бит. Ул туган телдә нидән кичкенә генә җир, ләкин гимн шикелле халыкны берләштерүдә, мәсәлән, бер шигырьдә күпме роль уйнады дип уйлыйм мин. Шуңа күрә ул поэзия бик зур нәрсә. Музыканы иң бик нәрсә дип саныйм үзем. Чөнки музыкага Ходай бирмәгән сәләт. Аннан каламаган поэзияләр, сәнгатьтә. Ул поэзия бәлки кешеләрне бәхет итә алмый торгандыр. Ләкин ул үзенең ичке, әгәр дә шигырь сиңа жандаш икән, синең рухи халәтеңә туры килә икән, шушы шигырь. Ул синең инде ичке дөньяңны байыта, син кеше итеп хис итәсең. Кеше зур. Аңлатылдым микән менә, әгәр дә шушы күңел халәтенә туры килсә бу шигырьләр. Демәк, без бергә ашабыз дигән дөньяны, бергә барабыз дигән сүз. Әле теге кыска шигырьләргә өстәп бер сүзем онытылып калган. Без теге вакытта 60 елларда шигырьләр чыга, без карыйбыз, шырпы теориясе бар. Шырпы теориясының нитеп шикелле зур шигырь инде, зур шырпы куябыз да урынына. Менә шу шырпы кабы астындагы нәрсә, шушы сүзләр анда бер 8-9-10 сүз булырга мөмкин. Нәрсә бар икән шу шырпы кабасында? Бу авторның фикер бармы монда? Нинди бер теле кешенең хисен уяла торган әйбер бармы? Тик кыскалык турында әйтеп китәм инде. Булса була ул шунда да күренә. Менә шырпы кабасындагы 5-6
неде жылда кішін танып бұлай енді. Әгер де ол талантты шағир екен, аны шамалап бұлай. Шырпы қабы астына рәккен урынны деп айтам мен. Оқып көресің, шу нәрсе бар? Бар ма, жоқ ма? Бұлар енді істейін шақтаған үйлер. Сіз неше білесіз, бүгінгі сіз ұзақ жылдар басма матбағаттарда ішледіңіз. Басма матбағаттарында сіз нәрсе айтар едіңіз? Мен сіздің тірәклеріңіз һәм нендейлерді көресіздер. Мен енді ескі заман кішісі китап біле өскен һәм газет, журнал, қағазда шыққан не оқып біздің енді шуның біле біздің бірге жетті ол. Қазір меніңше бір түрлі шушы заман қазанышылардың, алар бейік қазанышылар сөзде информация алу яғынан ғажап бетінде бастың информация бұла. Ол дүнияның бәлкі информация ол қатты керек те түгілдер кішіге әдем баласында ол қатты бәқітлі болар үшін. Ләкин бар ол. Дүнияның не тұқтатып болмай ақыл өсішіне. Bir ne var ya, kişilik tip üzeyken üzerine en gaziz kılını. Bu öyle bir zaman şu teknik kazanışlar öyle kişinin üzerine de öyle eğlenip kaytaşak belki facia bulup eğlenip kaytığı da büyük mümkün iyi. Üzerine üzeri kirişlerge mümkün iyi. Hazır kaytabız nege matbuat turunda, matbuat turunda. Şu kadar koyup bir gerekte yaş buninde şu elektron versiyede beytemiz minden çıktıran bütün türleri бар енді шуңа бек ябырылды һәм шул гына дип уйлый. Күбесе байтагы. Мен килешмәм аны белән. Чөнки моңа хәтле тарих язылды ташта, ташка уеп яздылар тарихны. Язылды тирәдә, пергаментлар фәләннәргә килде кагаз, кагаздай. Тарих алга таба ничек язылыр? Айта алмайм тағайын. Ләкин мына күзәтүләр шушы заманы казанышлары кибератака дип әйтәләр мәл фәләннәр кешәктә. Бер көн бу тарихны белмим. Ул әле тенә югаларга да мөмкин. Менә шушы безнең лидәдә әйтәләр, менә дидең югалды әле кадәр бузылды. Интернетта фәләннәр шундый вирус кирде дип кәт сүзләрдә чыгыра. Мин әзрәк профессионал әйтә алмый торамдыр. Мин уйлыйм Хәзерге татар матбугатында беренче чиратта икесендә файдаланырга кирәк. Әләнең бу электрон версияләрендә, ләкин миңа кагаз варианты күбрәк рухыма туры килә һәм ышаныч күбрәк. Белүемчә, хәзерге вакытта кайбер алга киткән илләрдә дә шушы китап басу эшләре, китапның дәрәҗәсе киресенчә күтәрелә дип ишеткәләгәнем бар. Шуңа күрә безнең турыдан-туры безнең нигә килгәндә кагаз вариантыннан китәү һич тә ярамый. Икесендә аннан икенче ягы бар бит әле. Әгәр дә бөтенесен без интернет аша эшли башласак, кагазга кагазны кысрыклап чыгару куркынычы да бар бит әле. Шуңа күрә монда шама белергә кирәк дип уйлыйм мин. Sizin yazışının, şairinin tüp kuralı til, siz nişi görürsünüz mü? Bizning tilimiz ne derecede onun saklanışı, değişli derecede mi? Ona yuvalı korkunç yanamı? Ol dünyavi proses to'xtatib bo'lmay turandir. Chunki shu texnik qozonishlar globallashtiriga ketirdi ham butun informatsiyaning bir turli o'rtaq niyasadi bit endi, o'rtaq. Qarshi shu mumkin tugildir. Lekin agar da tabiatdagi bütün o'simliklardan esa tabiat o'zi bit aytib turadi odam bolasına türlülüğünde kızık bit. Eğer de gel bir türlü bütün kişide etik bir türlü informasiya bolsa, bir türlü bilim bolsa, bir türlü bir neçe şekilde til bolsa, ol kızıksız bulması idi. Biz tabiatga ne bitirüge barabız. Bütün jir şarı külemine qaraganda, mesela bizning 60 yıllarda Tataristan'da da ormanlarının procent yağından 36% çamasıydı. Hazır yanlışmasam
14 мекен, 16 мекен шул тирәй. Яртылаш динткән чиракта. Югалттык әйбәтен әсен. Бу да казаныш дип санарга мөмкин ич. Фәләннәрне әйтеп кенә. Ләкин казаныш мәле ансы икенче бер. Шуңа күрә табигатьне саклау, ул телне саклау, табигатьне саклау шикелле миңа яңгырый. Шуңа күрә нинди генә объектив, нинди генә зур ташкын процесслар булмасын, барыбер саклау чаралары күрергә кирәк дип уйлыйм. Ул саклау, телне саклау, ул халыкны саклау, йөзен саклау дигән сүз. Булында нигә ул чәчәкләрне бетерергә әле? Дөнья булынында. Бик аяныч, бик күп телләр бетүгә таба бара дип әйтәләр. Ел сайын күп телләр кими, фәләнләр әйтәләр. Бу бик катлаулы сорау, моннан ништер әйтү кыен. Ләкин мин үзем туган телемне моңа килгән, моңа кадәр булган нәсел, ата-бабалар телен үземнең киләчәктә үземнең нәселемдә үзем булдыра хәтле саклау юлында. Ул кызык кына бит аны безнең президент әйтеп утыра, Америкада очрашканда тегеләр матур иттереп, камил, мөкәммәл рәвештә туган телдә сөйлиләр. Без дә татар үзәгендә дип әйтимме, аның кадерен белү җитенкерәми. Ул җуалткач кына аның кадерен беләсең шикелле. Мәсәлән, безнең өйдә минем улым бар, ул Мәскәүдә яши, һәм аның 3 баласы бар. Алар матур иттереп, бик матур итеп сөйләшәләр. Сәхнәдән шигырь дә укыйлар, итеп укыйлар. Кешенең үзеннән тора бик күп нәрсә. Үзенең гаиләсеннән дип әйтелер. Сез әйтегез, паникага бирелергә кирәкми дип, сез үзегез оптимистик карашта торасызмы киләчәк? Сезмени, мин оптимист. Диде, менә бер сезнең нигә сорау онда килгән идем. Хәзер шуны күрсәтәм сезгә. Менә булай. Туры килер уйлыйм сезне дигән. Зарланырлык, үртәлерлек, идел йортта хәлләр күп. Кара кешеләр бассалар да, бирешмим мин, кимсен мин. Моны чакта кемдер күпләр әйтер, нишлим мин. Башым ияр чакларда да баш күтәреп эшлим мин. Җирдә ике татар калса, шул икенең берсе мин. Бер әйбер сөз килгән исәдә, менә бүгенге заманда бит инде кешегә сез әйттегез, музыканың көче зур дип. Менә кеше бит инде эстраданы тыңлый, анда җыр шигырьләр дип әйтеп булмый, җыр текстлары алар бик зариф дип әйтим мин шунда, мәсәлән, ничектер ул бик гади. Менә шушы кешегә ничек тәэсир итә, ничек уйлыйсыз ул? Нәрсә тәэсир итә? Булмыймы? Менә җыр текстларын халыкка нинди көче бар дип әйтү. Менә ул ничектер теге кешене, шу кеше шушыны тыңлап, хәзерге җырларны шигърият шушында икән дип уйламыймы, ничек уйлыйсыз? Әллә андый җырларда булырга тиешме? Бу темага, бу аерым зур тема, бу эстрада смысле. Хәтта бик артык җәелеп китәсен дә килми. Мин бик канәгатьсез ул эстрададан бүгенге хәлдән, чөнки ниндер халыкның зәвыгын бузу процессы бар. Әнә шул тагында әдәбият әйткәнемчә, ул белмәүдән килә. Тарихи тамырларны югалту, ниндер еру, подорожание дип әйтик мин дөресчә әйткәндә, бу тема миңа кызык түгел хәтта. Чөнки бу тема кирип китсәң күңелсез. Халык яры бара бит шуңа. Көтү кебек бара. Ниде язылмый тик матбуатка күпмедер анда 300 тәңкә 400 тәңкә мында фәлән нигә журналларга ниләргә әтигендә бара. 1000 тәңкә түләй, берничә мең түләгән концертларга, ул концертларның эчтәлеге бер дә алгарышка алып бармый дөресен әйтергә кирәк. Ул шоу. Кайсы бәлки күңелләргә берләр китаплар турында сөйләшәбез, менә соңгы китабыгыз турында әйтсәгез иде, язучылар белән. Аны шәп мин аны әйтергә, сез әйтергә тиеш әле. Вакыт әзерләдегез.
итсәгез иде, инде күп вакыт алды бу сезнең китапны әзерләү. Сіз шушы китап турында әйтәсезме? Менә яңгыра минем теге китап чыкты, Татарстан Язучылар берлеге дип атала, ул әдипләр берлеге дип әйтергә кирәктер. Монда мин үзем аңлаганча, үзем белгәнчә шушы Язучылар оешмасы призмасы аша дип әйтим инде, шушы материал аша үзебезнең соңгы bir гасырга якын әдәби хәрәкәтне барлап чыгарга тырыштым. Озак язылды китап. Bir 20 yıllап. Ya bir kaderli kitap. Kitaplarını baytak çağırdım, türlü tillerde. Başta birinci kitaplarını alı bir Recep şatlıklı tuygu uyattı. Ondan sonra indi kişi yerlere başlıyor. Çığa kitaplar. Bana şu birinci kitaplar çıkan şekilde şatlık geçirdim bu kitabını. Çık kaçtıra. Öyle yanına çıktı. Bu birinci deneler. Hani kişiler ben size yine berip durdum. Sizin köpten tugul Yazıcılar Birliği'nin tarixi hakkında kitabınız çıkan. Şu kitapta siz halkka nerse jitkirge dilediniz. Nindi hem bundağı tüp kazanışlar meseleler gibi sanıyorsunuz bu kitapta jıyılgan, toplangan. Bu kitap öyle için kaderli kitap. O özünün okuyuşunu tabirde bölüm. Dünya kurdu. Yazıcılar uyuşması, yazıcılarını şu soңғы 50-60 yıl içindelerinin kübesin oralaşıp yaşadım. Kızık bitmene. Ben şimdi Xitoy yazgandır indi. 19. asırda tuğan kişiler hem 20. asırda tuğup hem birge işleyenler. Hem 20. asırda indi dağı yaşayışı kişiler bilen de aralaştıra turuk ildi. Yağım nerse etmek şey oldu. Mesela ne kıysemetler var ya. Dağı var ya bakıyorum işte. Alar 19. asırda tuğan kişiler. Alar bilen de aralaştıra turuk ildi. 20. asırda tuğanlar turunda etken de yok indi. Alar Hasan Ağa tufanlar, Sivat hakimler ettik. Bütenler Ömer Başirler alar bilen tolur ömür uzdu. Hazır indi mine 20. asır ahırında tuğup, hazırda 20. asırda yaşayışı yaşlar bilen de aralaştıra turuk ildi. Şu göre 3 asırın koy bir nelerin lektirge turuk ildi deyip etmekçi bulam indi. Şuna göre bu kitap bilmem biten icad yaşamaları turunda men andi tarihini, andi kitaplarını bilmem. Öyle Rusya yazıcılar tarihinde көргән жоқ мындай kitap рәвешендә. Мындай тирәташтым мен şu konkret kişiler aşa, konkret şahıslar aşa. Anda fotoresimlerde bir köp. Yaşlar gelir bunlar şu 100 yıl yakın edebi hareketini göz aldına getirsinler idi. Әлеге de bayağı yaşlarga biraz gibret de bolsun idi. Bizge kadar da mena şunday kişiler yaşaganlar, şunday eserler tudurganlar. Indi gelecek bu bigrak edebiyatga kagılışlı kişiler bu kitapni okup biraz gibret alsınlar idi. Bizlerning icatlarına bir türlü dert alıp, bilim alıp, biraz fahm alıp, biraz belki şunday ümitde kalam men bu kitap turunda. Hazırki kinde yaş buun yığılışları Kalip mi? Kalip ne aytasan? Bu vaqtda mena kalip deb atalgan yaş şagirlerinin ijatçılarının belgileri olsa, siz onlarga belki bunday so'rovdir. Siz tugullar nende kengash berer edingiz? Onlarga kengash berib qo'yammi? Mena tez meni chaqirdilar 19'unda alarning yangi o'tirishi bilan. Men bu qalib yig'ilishlarına jirga turisham, ko'pisine jurimda qiziq kishilarning chaqishtirib o'tirasan, o'zining yosh chog'ida, hozirgi yoshlarning o'zingda ibrat olasan. Har vaqtda yoshlardan o'rganishga kerak. Neda 60 yillarda bizning shoxta kuchli bugun edebiyatda paydo bo'lgandan bizden Nuriyağı Arslanov var ya zo'r shoir. O aytadi, biz yoshlardan, men yoshlardan o'rganam deb. Biz öğrenirge tiyiş, yaşlar öğrenirge tiyiş ilkenler yaşlardan qarab, bularda yana dert iken, bular ruhun
Үзмәдә сеңдерем әле дип уйланып тора. Менә шул вакытта гармония була. Яшьләр өлкәннәрдән өйрәнергә тиеш. Өлкәннәр яшәргә карап сокланып, шулай булган чиракта сокланыбрак, алардан дәрт алырга тиеш. Менә шушы җитенкерәми. Мин Калипнең утырышларын бу яхшы башлагыч дип уйлыйм. Яхшы башлангыч. Мин уңышлар телим аларга. Менә шушында әле алар белән очрашулар булыр. Менә кайбер әйтелгән фикерләр, менә теге үзең туфрагыңда кешеләр, бүтән халыклар күрсәтерлек, сокланырлык ни бул? Үсеп калкып чык дип, андый фикерләрне әйтербез дип уйлыйм әле очрашканда. Ничек уйлыйсыз, татар шигъриятын, мәсәлән, бөтен хәзерге көндә ил күләме белән генә түгел, бөтен дөнья күләме белән чагыштыралар бөтен өлкәдә дә. Татар шигъриятын бөтен дөнья күләменә күтәрә алырлык безнең иҗатчылар, шигырьләр бармы? Мен бар дип исәплим. Бөтен нәрсә хәзер бит бик күп нәрсә тора. Ничек күрсәтәсең? Дөньяга. Аның өчен бик күп факторлар кирәк. Бик күп факторлар кирәк. Реклама дисәң бик таушалганрак сүз булыр. Айга менә көтүче. Мин дә айга менәр идем, югартымнан төшү дигән сүз инде халыкта тикмәй генә чыкмаган иде. Күтәрмичә булмый. Ул язучы үзе нишләсен инде бахыр. Ул яза, әйтик, ул бөтенсен булдыра алмый, ул продюсер түгел яисә ул диндертелде. Зур нәрсәләр кирәк хәзер чыгар өчен дөньяга. Дөнья бик күп нәрсә бәйләнгән үзегез беләсез. Аны Тукайның тикмән әйтмәгән, шигырь бүтән дә дөньяда элендә шигырь бүтән дип. Ә шигырь хәзер бик катышлый. Да беләм шикелле тәкъдир шундый безнең. Бик аздан да улы шатлык табаларга, сөйенергә кирәк безгә. Олимп уты ягар чакта сүнеп барган учагыңа тын өрергә кирәк безгә. Заманга иш булыйм дисәң, кем бер янса, 10 яшьнәргә безгә, 10 янырга кирәк безгә. Тормыш дигән халыкара сабан туйда батыр булып калаларга кирәк безгә. Нидә Әмирхан абыйның бер сүзе бар иде, ул булай ди тагын. Ул әдәбиятта кешене яшәргә котыртырга кирәк дип әйткән. Мин хәтердә сыгып калды. Әгәр дә без туабыз, ирексездән туабыз, сагыш белән яшибез. Юк. Гаҗәпләнеп яшибез, сагыш белән үләбез. Бөтен безгә бер язмыш. Кеше туганнар алып уже үзенең юлына бара, финалына бара. Әгәр дә без бер төрле бар үләсе бар инде, бар инде, бу дөнья фаны инде, кала инде, фәлән дип мискинләнеп теге алайда яшәп була. Алайда яшәп була, шунда дөрес бит инде. Җүрисең, анда идә дә мәшәкать күәлләр, тормышта үзенең нидә дөнья хәтле, авырулар, ниләр, фаҗигалар, фәләннәр. Кешене яшәргәндәргә кирәк. Кеше бәхетле яшәсен, үзе шушы сорыгында. Һәм көрәшеп яшәсен, үзенең бу кояш астында үги түгеллегенә. Менә кызык. Үги түгелбез. Менә минем диннең үземнең кредо дип әйтим микәнне. Мин бу дөньяда кояш астында бүтән халыклардан ким түгел. Адәм буларак та һәм халкым буенча да. Менә шушы әйбер мине яшәтә. Җаныңның вакытлыгын сылтама заманга. Куркырга, үркергә җай бар ул һаман да. Ә бит бар шәхесләр шәхсен ватмаган, вижданын сатмаган. Бәртеннән тумма. Жаңадан. Нәрсәдер. Бу китапта жалтырый минем алтта кирәк хәзер гафу. Менә нирәк бар варианты бар була. Бер күрмә. Бер җылда һаман итеп куям кайчакта.
Жаныңның вақтлығын сылтама заманға. Қорқырға, үркірге жай бар ол, хаманда. Әбет бар кішілер. Шақсын атмаған, хақлықны сатмаған, вижданын сақлаған. Әйткәннәр тарихтан түгілсәм түгіләм, изілсәм изіләм, әммә дә бүгілмәм. Үзләре сіңсә дә, рухлары қалыққан, әнә шулар үлімі жан үрә халыққа. Асылыңны яшіріп, қыланма негіне. Буыннар хәтерендә барсы да шигелә, барсы да шигелә. Жаныңның вақлығын сылтама заманға. Тарихқа қарасаң, цивилизация инде ул құтыпта тумаган, ул жылы якларда шартлар булган. Бирәк тә хәзерге шушы Урта диңгез тирәләрендә тарихны өйрәншәгендә жырак цивилизация дип әйтик инде. Шунда бірінші рәттә барлыкка килгән дип уйлыйм. Дөрес, ул бүтән кыйтгаларда да цивилизация булган. Америкаларда да, көнчыгыш якларда да сүздә юк инде, әйтәсе юк. Ләкин без белгәне күбрәк шушы якын көнчыгыш дип әйтәбез инде. Менә хәзердә анда тынып торган юк. Моннан ярты гасырда шундан да хәлләр булып алды инде. 60 мин солдатта чакта хәтерлим. Израиль, Гарәп сугышлары, Египет сугышлары хәтерлим. Хәзердә да бик яман хәлләр бара. Бұл шиғыр yazылған еді, шул 70-ші елларда. Палестина, Палестина деп атала ол. Палестина, Палестина. Диннәр бишігі. Милләтләрнең халыкара гауга ишігі. Палестина, Палестина. Изгілер жері. Кая изгілік таралғаш үтіру шире. Палестина, Палестина. Шиғыры исін. Бұ жердегі вақшаттарға дүния не дейсің? Палестина, Палестина. Жазымышың ғибрәт. Әлі олалар көп шыққан жерде хақсызлық көбірек. Палестина, Палестина. Күрәш ушағы. Халыкларның бірләшергә ант ишәр чағы.